Гариза язып килмәдек бу якты дөньягызга. Табу нигә кирәк иде кертмәгәч уягызга. Сыйдырмагач күңелегез, торагыз, өегез, нигә кирәк булды я әйт безгә җан өрүгез. Хәтта авыз иттермәгәч, җылы күкрәк сөтегез, бер мәртәбә күрсәтмәгәч чыраегыз, битегез, ник тудырдыгыз дөньяга? Дөм ятим итәр өчен, урманнарга, вокзалларга ыргытып китәр өчен. Уйларыгыз азып-тузып, ләззәтләнеп йөрмәктә. Шәп хуҗаның эте өйдә, этләре дә хөрмәттә. Хайваннар да балаларын яламыйча ташламый, баласы күз яше белән туган җирен ашламый. Без әллә ямьсез кызлармы, чәчләребезне үргәч, йөрәк башыннан кан тама әнилеләрне күргәч. Йырткычлардан мәрхәмәтсез баласыннан баш тарткан. Шөкер әле 7 ят бар.